Шешке утыртылған булгач матур инде, утыртылмаган жерлерне карап йөрибез дә. Бик күңелле түгел, менә үтеп йөри торган җирләр бар бит инде шулай. Бездә бик матур утырды, җәй буе чәчкә, су сибү проблемасы гына безнең. Менә шу калганы бөтен нәрсәне онсын гына эшләргә була, чәчкә утыртырга. Менә табылды, утырттык бит. Быел инде уже орлыкларны алданрак хәстәрли башладык. Хәзер буларның менә бу зур чәчкәләрнең орлыкларын алабыз. Шул полностью бу кырыйга утыртканда мен әйтәм, матур булып тора икән. Алар озакка бара. Озакка чыдый торган чәчкәләр. Ясау бит әле беренче ел гына. Шуңа күрә инде бу элек мондай ни юк бит. Монда һәркемнең үзе кем матурлыкны туя, кемгә кирәк матурлык үзе эшли инде. Шулай бара инде эш. Сәламәтлек булсын, сәламәтлек булса, матурлык өчен көрәшербез, матурлык булырга тиеш. Так и если уже эти опавшие, все семена готовы, сегодня я собрала немножко. Ел сайын чәчәкләр утыртам, рассадалар үзем ясыйм. Кешеләр матур дип китәләр, наверное, белмим инде ансын. Бабайда су сибә, икәүләшеп торып ятабыз. Хоризонтально үсеп утырганы, исән булсам, урамга чыгарып утырдым. Урамда да бар ул, бетонлар итеп утырды арасында. Benim диплом бар, 17 елда беседем икән. Полгода газета яздылар, газета бесплатно. Тоз савыт-савалар бирә инде ел сайын. Это Волощенко одежда. Бүләкләр. Менә безнең урамда бәйрәм булды әле, чәйпитү эшендә. Чәйштәгәндә бәйрәм иттек. Анда да бүләкләрләр хәзер. Монда теләр себе утыртам мин моторлашып. Үләннәр үсеп утырасы. Үләннәр кәтмәләр бергәнчә мин чәчәккә сусый утырам карап. Мотор булсын, чәчәкләр утырсыннар. Чәчәк утырсам бит үзе мотор булып тора инде бөтен. Урамда җан биреп тора инде. Беренче утырттым, потом ала башлагач, кыялалар, семеналар үзләре чыга. Ел сайын чыгалар.